Devam итеп алдагы кытлау хатын укып китәм. 1945 елның 1 ноябрендә Югары Терешка авылында гаиләдә 6нчы бала булып дөньяга безнең якын кешебез Рәшидә Сулейман кызы Алюшева туган. Бүген ул үзенең 75 яшьлек матур юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны уртанчы улы Сәмәд Махмудович, килене Галия Дрәкибовна, оныгы Рамис, тормыш иптәше Эльнара, оныкчалары Ләйлә, Динә, Новоспасск бистәсеннән оныгы Юлия, тормыш иптәше Айрат, оныкчасы Амина да кытлыйлар. Гомер агышы кызганычка каршы 6 бала арасыннан бу дөньяда исән килеш бер туганнарны икесен генә калдырды. Шулар арасыннан безнең әниебез, әбикәебез. Газизыбыз сугыштан соң елларда туган балалар сыман ук авырлыкларны күп күреп үскән. Ул яшьли ук бар эшкә дә өйрәнеп, колхозда хезмәт итә башлый. 1963 елны матур гыриф-гадәтне тормышка ашырып, эштән кайтканда авылыбызның алдынгы трактористы Махмуд Абхалик улы аны урлап үз хатыны итә. 1965 елны беренче уллары Мансур туа. 2 елдан соң икенчесе Сәмәд, өченчесе исә 1972 елны дөньяга аваз сала. Әнкәебез кече улы Рушан аның гаиләсе белән яңа Лава авылында матур картлыгын кичерә. Кызганычка каршы ялгыз канат кага. 6 ел элек әткәебез 14 февраль көнне мәңгелек дөньяга күчте. Әби ул уникаль кеше, нык хылыклы шәхес. Гомере буе ир атлар рәтендә Т-40 тракторында хезмәт иткән. Бүгенге көндә инде аның 8 оныгы, 4 оныкчасы иң олы байлыгы булып торалар. Без әниебезгә саулык исәнлек, безнең яныбызда озак яшәвен телибез. Раббым, бәла кайгылар, ачы хәсрәтләр шитләтеп узсын. Газизыбыз, гомереңдә дә онытмый яшә. Без синең белән горурланып, синнән үрнәк алып, сиңа тик сыкланып яшибез. Ноябрь ае җиткәнен түземсезләнеп көтәм. Чөнки ихлас күңелемнән әнине тәбрик итәм. Ана, нинди бөек исем. Ул бит безне тудырган, безгә яхшы булсын өчен бар шартларны булдырган. Без тәмле ашасын өчен, матур киенсен өчен, безнең әни бер кайчан да кызганмый үзенең көчен. Ул көләч елмаю белән нурлы якты дөньяны. Әни безнең кояш кебек бик яратабыз аны. Сабыр үзе, тик таләпчән, һәрбер сүзен тыңлыйбыз. Ни әйтергә теләгәнне без күзеннән аңлыйбыз. Әни, мин сине кочаклап, бәйрәмең белән котлыйм. Синең яхшылыкларыңны мин бер кайчан онытмыйм. Синең тавышыңны ишетми тора алмыйбыз бер көндә. Ятим булып яшәүләре язмасынла бер кемгә. Безнең белән гел бергәләп, мәңге балкып яшәгез. Без бит сиңа горурланып, әниебез диеп дәшәбез. Кадерле Рәшидә Сулеймановна, изге теләкләрнең барысында кабул булуларын үтенәбез. Бәхетле булыгыз, мәңге балалар хөрмәтенә күмелеп яшәгез. Саулашыр вакыт җиткәшәнкәй, сабырлыклар кая табарган, йөрәгемне учларыма кысам, куеныма сине аламда, кичерәнкәй көткән күзләремне, сагыш белән бер көн капыласам, ишерәнкәй син ышандыр, син көткәндән кайтмасам. Беләм инде килми җибәрәсең, минем дә бит килми китәсең. Мин
Җитәргәле өлгермәдем. Ә син инде кабат көтәсең. Кишерәнкәй көткән күзләремне. Сагыш белән бер көн капыласам. Кишерәнкәй сине ышандырып. Син көткәндә әгәр кайтмасам. Синең белән мине мараным. Тормыш бит кануннары башка. Янда тотып булмый баланы. Әнкәй җаным синдәй изге җанга. Бирсен иде саулык рәхәтен. Балам диеп яшәгәнең өчен. Чын күңелемнән чиксез рәхмәтем. Кишерәнкәй көткән күзләремне. Сагыш белән бер көн капыласам. Кишерәнкәй сине ышандырып. Син көткәндә кайтмасам. Кишерәнкәй көткән күзләремне. Сагыш белән бер көн капыласам. Кишерәнкәй сине ышандырып. Син көткәндә әгәр кайтмасам. Кишерәнкәй сине ышандырып. Син көткәндә әгәр